Hayırlı irte, ilning tüp telekanalında Tatarstan yanılıqları Turı Efir Studiyasında Çulpan Emiri bizning bugungi çıkarılıştı. Buzga kiru qo'rqinish, qutqaruvchilar boshqalabizda Qozon suv yilg'asin kuzatuvda tutam. O'zaro solim programmasi amalda. Elmat rayonining Minniboy avulida o'zaro solim aqshasini yo'llarni tiklandiradilar. Yash hunar ustalari tubak chempionatining birinchi etapi tamomlandi. Mamadishda mish chiqaruvchi yoshlar ustaliklarini ko'rsatdi. Россия Федерациясы президенты указы негізінде Татарстаннан 3 кішіне дәулет бүләкләре белән бүләкләнде. Рафиз Бурханов Казанда World Skills дөнья чемпионатын әзерләүгә һәм үткәрүгә керткен зур өлеше өчен Александр Невский ордены белән бүләкләнде. Ул республикага мәгариф һәм фән министры булып эшләгәндә ярышларны әзерләүдә катнашты. Быелның сентябреннан Идел буе дәүләт физик культура, спорт һәм туризм академиясе ректоры итеп билгеләнде. Татарстан мәгариф һәм фән министрының беренче урынбасары Андрей Поминов һәм республика премьер-министры урынбасары Ләйлә Фазлыева икенче дәрәҗәдә ватан алдындагы казанышлар өчен орден медале белән бүләкләнделәр. Башка хәбәрләргә күчәбез. 1 декабрьдән инвалидлар декадасы башлана. Быел эпидемиологик вазгыятькә бәйле рәвештә мәдәни күңел ачу чараларының төп өлеше онлайн форматта узачак. Билгеле, мөмкинлекләре чикле күп кенә кешеләргә көндәлек ярдәм кирәк. Демография илкүләм проектының өлкән буын проекты нигезендә республиканың берничә районында сиделка дәүләт хезмәте барлыкка килде. Быелдан башлап сынау проектына Казан, Чаллы, Әлмәт, Алабуга, Яшелүзән һәм Түбән Кама районнары да кушылды. Татарстанда яшь һөнәр осталары төбәк чемпионатының беренче этабы тәмамланды. Анда катнашучылар 117 компетенция буенча ярышты. Шуларның 80-е World Skills һәм 34-е World Skills юниорлар компетенциялары буенча осталыкларын күрсәтте. Әйтик, Мамадыш политехника көллиятендә яшүсмер егетләр мич эше буенча ярыштылар. Мамадыш районыннан безнең чираттагы репортаж. Печь должна быть функциональной. Когда строим печь, мы от нее хотим что-то получить. Biz мич салганда алга төрле максатлар куябыз. Мич кулланырлык яхшы булырга тиеш. Кимдер анда тәмле ашамлыклар пешерә, кимдер өйне җылыта, кимдер мич янында җылынып ятарга ярата. Мич моторда булырга тиеш әле. Студентларның иҗат җимешләре берничә критерийга җавап бирергә тиеш. Уку биремендә күрсәтелгән үлчәмнәр яссылык, горизонтальлек, төгәллек саклансын, башкарылган эш күз явын алырлык булсын. День приезда был очень сложный. Беренче көнне каушадым, авыррак булды. Ярышларда җибәрдем, озаграк салынды. Гомумән ярышлар кызык, файдалы үтте. Мичне койда төзү мөһим түгел, ул бары тик бердәм халыкара стандартларга туры килергә генә тиеш. Беренче курс студенты Рөстәм Газизовның эше эталонга тулысынча туры килә. Тик мич чыгарганда барысында кагыйдәләргә туры китерүдән тыш, бармаклары эчендә борчылырга туры килгән аңа. Чтобы у меня все было ровно, чтобы я не забыл ничего. Барысы да үз урынында, кирпечләр тигез өйләргә, бер нәрсә дә онытылып калырга тиеш түгел. Техник кагыйдәләрне дә үтәргә кирәк. Берничә йөз кирпеч җитәрлек күләмдә катнашма, төзелеш коралы. Мич эше компетенциясе буенча биремне үтәү өчен кирәк булган бар нәрсәләр менә шулар. Мич чыгаруга студентларга 3 көн бирелә. Теләгән һәркем катнаша ала. Иң мөһиме теләк кирәк. Мәсәлән, Эдуард Антонов үзе автомобильләргә техник хезмәт күрсәтү һәм ремонт ясау юнәлеше буенча укый. Иң башында авыр иде, чөнки ярыш компетенция борчыла. Егетләрнең барысы да үз эшләренә җитди карыйлар. Уку йортын тамамлаганнан соң алар үзләренә урын табачаклар дип билгеләп үтә экспертлар. Мич эше буенча имтиханда Мамадыш һәм Бөгелмә районнары студентлары катнашты. Иң яхшылары киләсе этапка барачак. Ания Габадуллина, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы. Татарстанда 2021 елда автомобиль юлларын төзү, ремонтлау һәм карап тоту өчен 26 миллиард сум акча бүлеп биреләчәк. Бу хакта республика хөкүмәте йортында узган брифингта транспорт һәм юл хуҗалыгы министры Фәрит Хәнифов сөйләде. Быел куркынычсыз һәм сыйфатлы автомобиль юллары илкүләм проекты буенча төбәк юллары ремонтланды. Әлеге юллар Казан, Чаллы һәм Түбән Кама территорияләренә карый. Аларны тоту өчен 5 миллиард сумга якын акча бүлеп бирелгән иде. Киләсе елга сөкләндергә күбрәк акча тотылачак. Татарстан юлларын төзүгә һәм реконструкцияләүгә
бюджетында 13 миллиард сумнан артык акча каралган. Кышка да әзерлек дәвам итә. Юлларда кар көрәүдә 1000 артык махсус техника кулланыла, 52 базада бузлауга каршы материаллар әзерләнгән, ком, тоз катнашмасы һәм техник тоз запасы да тупланган. Юл төзелеше турында Әлмәт районының Миннебай авылында да сөйләштеләр. Аны биредә яшәүче халык үзара салым акчасын салырга җыена. Җыенда авыл халкы тагын программада катнашырга теләк белдерде, бу юлы хәтта түләү күләмен дә күтәрделәр. Где дома начинаются, вот они, что 8, это будем асфальтировать. Миннебай авыл җирлеге 6 ел үзара салым программасында катнаша. Республика һәр кешегә тагын 4 тапкыр акча исти. Бу вакыт эчендә авылда берничә урам асфальтланды, өлешчә яктыртуны да яңарттылар. Полностью Фатих Карими улица просфальтирована. Фатих Карим урамы тулысынча асфальтланды. Күперләр бик начар хәлдә иде. Алар ремонтланды. Каждым годом наша деревня... Аллага шөкер, авылыбыз елдан-ел яңарып тора. Барысы да халык өчен эшләнә. Халык җыенында авыл халкы программада катнашуны дәвам итәргә дип килеште. Моңа кадәр референдумнар узган иде. Соңгы 2 елда карар ачык тавыш бирү юлы белән кабул ителә. Һәр кемнең үз фикерен белдерү һәм башлыкка сораулар бирү мөмкинлеге бар. Үзара салым программасында 18 яшьтән өлкәнрәк 770 кеше катнаша. 218 кеше өйдә тавыш биргән. Нигездә алар өлкән буын вәкилләре. Узган ел 400 сум акча җыйганнар, ә быел түләүне 500 сумга кадәр арттырганнар. Җыелган акчалар юлларны ремонтлауга тотыла. Яшьләр урамын яңарталар. Анда 700 метр асфальт салына. Начиная с 2014 года все работы... 2014 елдан башлап барлык билгеләнгән эшләр 100% үтәлде. Авыл кешеләре ел сайын программада актив катнаша. Моңа бик уңай карыйлар. Җыенда проблемалы тагын бер мәсьәлә. Леногорскига бара торган юл буенда тротуарларны төзекләндерү буенча фикер алыштылар. Район башлыгы юлның куркынычлы участогында 1200 метр тротуар салу планлаштырылуын хәбәр итте. Аны финанслауны хәл итәләр. Республиканың транспорт һәм юл хуҗалыгы министрлыгы белән дә сөйләшүләр алып барыла. Фарис Мөхәммәтов, Рената Сәйдгәрәева, Иршат Бәхтиев, Татарстан яңалыклары, Әлмәт районы. Республикада торак куркынычсызлыгы айлыгы бара. Шул уңайдан дәүләт янгын күзәтчелеге хезмәткәрләре янгын куркынычсызлыгы буенча профилактик чаралар уздыра. Шул исәптән ялгыз яшәүче өлкәннәргә, аз керемле гаиләләргә янгынны кисәтүче автоном саклану җайланмаларны урнаштыралар. Әйтик, бу районында 2000 артык шундый җиһаз куелган инде. София Муллина ялгызы гына яши. Өлкәннәргә куркынычсызлык чараларын күрү бик мөһим. Янгын күзәтчелеге хезмәткәрләре янгынны кисәтүче автоном җайланма урнаштыруына бик куанды ул. Төрле чаклар була, үзем генә яшим. Шуңа күрә әгәр белсәң, я чәйнек кайнаганны, я кая булса зымыканы булганы, шундый счетчиклар бик файдалыдыр, бик кирәктер. Пенсионерга җайланмадан ничек файдаланырга икәнлеген җентекләп аңлаттылар, аны эшләтеп карадылар. Аз гына төтенисе чыкса да, әлеге җайланма тавыш биреп шунда ук кисәтә. Михаил Погодин да бер үзе яши, аңа көндәлек социаль хезмәткәр ярдәм итә. Шулайда куркынычсызлык чараларын күрү бер кайчанда артык булмый ди ул. Автоном җайланмалар берничә бүлмәдә түшәмгә беркетелеп куела, тәүлек дәвамында туктаусыз эшли. Датчик ике өлештән тора, шуңар аккумуляторы бар, батарейка. Шуны шайтырбак торабыз да. Шайтып, ике тапкыр тора. Шушы өлешне без түшәмгә самолетка электрик куябыз. Янгынны кисәтүче автоном җайланмалар аз керемле гаиләләргә, ялгыз яшәүче өлкәннәргә, инвалидларга түләүсез нигездә урнаштырыла. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Янгын кисәтүче җайланмалар ярдәмендә күп кешенең гомере сакланып калына. Шуңа да янгын күзәтчелеге хезмәткәрләре аны һәр йортта булдырырга киңәш итә. Алсу Сәмигуллина, Айрат Насруллов, Татарстан яңалыклары. Құтқарушылар башкалабыз халкын бузга күрүнең куркыныч булуы турында кисәтә. Казанда 4 профилактик төркем оештырылды. Алар боз кату учырында Казансу елгасында куркынычсызлыкны күзәтә. Гражданлык яклау идарәсендә хәбәр итүләренчә, узган 3 тәүлек эчендә профилактик рейдлар уздырганда 100дән артык белешмә таратылган, 5 күрсәтмә чыгарылган. Хәзерге вакытта Казанкада боз калынлыгы 6 см тәшкил итә. Құтқарушылар халыкны бозга чыгудан тыелырга чакыра.
Башкалабыз Казанда 1 декабрдан 6-сына кадәр Һөнәр 12-нче Бөтен Россия яшь режиссуры фестивале узачак. 6 көн дәвамында Татарстан театрларының 11 коллективы заманча һәм үзенчәлекле 16 спектакль тәкъдим итәчәк. Алар Казанның 6 театраль мәйданчыгында күрсәтеләчәк. Һөнәр фестиваленең максаты яшь режиссерларга профессиональ мөхит тудыру, аларның иҗатын киң катлам тамашачыга җиткерү, фестиваль таләпләре буенча һөнәрдә 35 яшькә кадәр булган режиссерларның спектакльләре яки ул яшьне узган булса да, режиссерның дебют эшеннән соң 5 ел дәвамында куйган спектакльләре катнаша ала. Узган ел без бөтенләй 23 спектакль алып килгән идек, чөнки инде хәтерләсәгез, Сахалинга кадәр спектакльләр бар иде. Ничек үзгәрде спектакль, фестиваль? Монда инде үзгәрешләр, әлбәттә, география күпкә тарайды. Безнең Татарстаннар гына калды дияргә мөмкин. Татарстаннан да хәтта менә Әлмәт театры катнашмый, чөнки аларның без заявкалар җыйганда иң шундый авыру чырларына туры килгән идек, аларның кәефтә кирәк бит инде фестивальдә катнашырга. Безнең катнаша буа, Минзәлә һәм Бөгелмә театрлары, Чаллы Курчак театры һәм инде башкалары барысы да Казаннан. Татарстанда милли мультфест дип исемләнгән балалар кинофестивале үткәрелә. Аны уздыру турында карар Татарстан президенты каршындагы татар телен саклап калу мәсьәләләре буенча комиссия утырышында кабул ителде. Әлеге бәйгедә кемнәр катнаша ала, нинди таләпләр куела? Гомумән, беренче тапкыр үткәрелгән балалар кинофестиваленең асылы нидән гыйбарәт? Әлеге сорауларга Татарстан радиосының иртәнге туры эфир программасында Татар кино дәүләт бюджет оешмасы директоры Миләүшә Айтуганова җавап бирде. Шулай ук милли мультфест кинофестивале турында безне кызыксындырган сорауларга да ачыклык кертте. Хәерле иртә, Миләүшә Ләбибовна. Бик актуаль юнәлеш сайлап алгансыз. Балалар кинофестиваленә ихтыяҗ зур. Кем тәкъдим итте? Милли мультфест фестиваленең идея авторы Рамил Тухатуллин. Иң беренче чиратта ул комиссияга шул проектны тәкъдим итте һәм Әхмәтов Марат Гөлшаны хуплады. Һәм инде әлбәттә без күп кенә фестивальләр эшләгән оешма буларак Рамил безгә мөрәҗәгать итте һәм инде дирекция безнең Татар кино оешмасында урнаштырылды. Бу бик кызыклы конкурс, чөнки менә бүгенге замана балалары нәкъ менә шул анимация, кыска метрлы роликлар белән, компьютер уеннары белән шөгыльләнә һәм әле бүгенге көнгә кадәр республикада менә мондый конкурс юк һәм аны барлау да юк. Менә әле барлап ничә бала шөгыльләнә икән, нинди студияләр бар икән. Ачыклык кертик әле. Катнашучыларга тема сайлауда да чикләүләр юк. Бу нинди максаттан чыгып эшләнелә? Бу бик кызыклы конкурс, чөнки менә бүгенге замана балалары нәкъ менә шул анимация, кыска метрлы роликлар белән, компьютер уеннары белән шөгыльләнә һәм әле бүгенге көнгә кадәр республикада менә мондый конкурс юк һәм аны барлау да юк. Менә әле барлап ничә бала шөгыльләнә икән, нинди студияләр бар икән, кемнәр нәрсә эшли икән, киләчәктә бу IT программалар белән, бу анимация белән кем шөгыльләнәчәк икән. Менә шундый гомумән анализ юк. Менә башта аны өйрәнергә кирәк әле. Һәм беренче фестиваль нәкъ менә аның максаты өйрәнү. Тамашачыларыбыз арасында кинофестивальнең таләпләре, шартлары белән кызыксынучылар да бар. Шул турда да әйтеп үтсәгез иде. Катгый рәвештә шартлар да юк. Без 3 номинация буенча шул иҗат җимешләрен җыябыз. Бу 3 номинация дигәннән беренчесе шул анимация, мультфильмнар ягъни, икенчесе шул кыска метражлы фильмнар, бу роликлар инде һәм өченчесе ул компьютер уеннары. Булар бөтенесе татар телендә булырга тиеш. Чөнки безнең фикеребезчә нәкъ менә иҗат белән иҗат аша телгә кызыксыну, ниндидер мәхәббәт уяту мөмкин. Чөнки балалар иҗатта нәкъ менә шул татар теленә тартыла. Балаларның профессиональ камерага төшерү мөмкинлеге бик аз. Техник яктан сыйфаты исәпкә алынамы? Миңа калса, монда бүгенге көндә балаларда телефонга яздыру мөмкинчелеге дә бар. Хәзер инде һәрбер телефонда андый программа бар. Алай гына да түгел, әле монтажлый ала шул бала шунда ук айфоннарда һәм шул кичкенә генә әйберләрен
күрәсез бит инде менә шул ресурсларда, TikTok әйтегәндә, ВКонтакте, Инстаграмнарда кечкенә әйберләр балачага урнаштыра да анда әллә ничә миллион карау була. Мин үземдә шаккатан бу әйбергә, ләкин ул бар. Моны бит инде ничектер күз алдында тотарга кирәк, чөнки бу замана балалары шулай яши. Нәкъ менә шуның өчен без бу юнәлештә алып барабыз эшне, чөнки аларга бездән олулардан биргән ниндидер установкалар хәзер эшләми. Алар үзләре менә ничек күрәләр бу тормышны, шуны тартырга кирәк хәзер менә шул конкурста. Милли мультфест кинофестиваленең икенче туры ничек үткәрелә? Безнең икенче турлар була шәһәрләрдә, бу зональный турлар инде. Буа, Зәй һәм Актаныш һәм Казанда була инде. Менә без бүлдек бүтән районнарны һәм менә бу 3 зонада үтәчәк, аннан финал булды. Миләүшә Хәбибовна, әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Без дәвам итәбез. Дөньяны шаулаткан яңа төзелешләрдә моңарчы кеше аягы басмаган җирләрне күтәрүдә, тимер юллар салуда, космосны буйсындыруда һәм башка алдынгы эшләрдә кемнәр башлап йөргән дисезме? Әлбәттә, комсомоллар. Алдагы видеосмабыз герое Наил Яһудин да үзен мәңгелек комсомол дип саный. 7 бер туган Яһудиннар гаиләсе Татарстан халкына яхшы таныш. Алар гаиләсе турында безнең махсус репортаж. Bir anadan bir atadan bizge ömür birelgen şidgen yıldızlar şigelle nesilce öğrelgen. Яһудиннар гаиләсен республикада яхшы беләләр. Җәмил Габделхәй улын озак еллар хукук сагында хезмәт иткән шәхес буларак хәтерләсәләр, Шамил Яһудинның нефть промышленности өлкәсендәге эшчәнлеге күпләргә мәгълүм. Татарстан Дәүләт Советы депутаты. Шул ук тармакта хезмәт куйган Вильһәм Республика клиника хастаханәсенең баш табиб урынбасары Рамил хакында да мактау сүзләре даими ишетелеп тора. Ике кыз туганнары Суфия үзен төзелеш, Әлфия программист хезмәтенә багышлый. Видео язмабыз герое Сәрвәрия белән Габделхәй Яһудиннар гаиләсе өчен бүләк булып туган Наил. Аның исеменең мәгънәсе бүләк дигәнне аңлата. Безгә ни әйтәләр, кем баласы булса, шуның баласы дип әйтерләр. Күзгә биткә кызыллык китерә торган булмагыз дип. Тумышы белән Аксубай районының Яңа Ибрай авылыннан. Ул әле үсеп җитеп кеше булгач, бу авылга асфальт юл салачагын белми. Аның әле яңа теле ачылган чагы, сиптерәгенә шуашча, татар телен Керәшен авылына күченгәч өйрәнә. Бу аның әти-әнисе укытучылар булып, гел күченеп йөрүгә бәйле. Мин бик иртә укырга өйрәндем. Әле мин 1нче класста үземне пропагандист итеп куеп фермага йөридем, газетлар укырга. Газета, китап, журналлар укып үсүнең нәтиҗәсе озак көттерми. Наил Яһудин Казанда химия һәм технология институтын тәмамлый. Институтны бетергәч, мине КАМАЗның Казандагы вәкиле итеп җибәрделәр. КАМАЗга килгәч, шул комсомол путевкасы белән. 2 ел дәвамында СССРда барган иң масштаблы төзелешнең мәнфәгатьләрен кайгыртып, Казандагы күп кенә министрлык һәм ведомстволарның ишеген шакый, аннары Чаллыга штаб җитәкчесе итеп күчерелә. Комсомол путевкалары белән кайчакта көненә 2500 кеше киләдер. Ел дәверендә ул 50 меңгә җитәдер. Үзләрен дөньяны үзгәртүче дип санаган яшьләр кеше белән калкып чыга Чаллы каласы да, КАМАЗда. Идеология үзгәреп, комсомол хәрәкәте юкка чыгарылса да, Татарстанда төзелеш отрядлары кабат торгызыла башлагач, Наил Яһудин иң беренчеләрдән булып ярдәм кулын суза. Мин КАМАЗ дәвре беткәч, мин Казанга килдем. Баштан главный инженер, аннан соң начальник дип аталадыр инде ул вакытта управление механизации строительства. Аннан соң инде ябык җәмгыять обществосы булды инде ул.
Ул арада Әлфия Гарифулла кызы белән үз гаиләсен кырып җибәрә. 2 ул үстерәләр, ә хәзер бер-бер артлы оныклар үсеп килә. Алар өчен ул үрнәк дәвәти. Бүген ул җитәкләгән оешма Татарстан Республикасының нефть тармагында экологик куркынычсызлык технологиясе процессларын камилләштерү максатын куйган. Кеше һәр вакытта эзләнүдә булырга тиеш. Наил әфәнденең фәнни ачышлары, патентлары бар. Нефть алган җирдә, бурит иткән җирдә шламнар күп чыга. Аларны утилизовать итәргә кирәк. Алар табигатьтә калырга тиеш түгел. Аның бер юлы балчык белән бутап, рецептуралар ясап, грунтобетон дигән шундый матдә табыла. Аны шул технология белән, асфальт салган технология белән салып була юлга. Туган нигездәгел күңелдә. Наил Яһудин ясаткан чишмәләрдән су алучылар мең рәхмәтле. Әле тагын бер кызык шөгыль тапкан Наил Габделхәй улы иске автомобильләр җыя. Ретро техника белән бик яхшы таныш. Иң мөһиме, алар моторлык өчен генә түгел, алар барысы да Наил абый кебек әле хәрәкәттә. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Бүген 25 ноябрьдә Татарстанның атказанган төзүчесе, техник фәннәр докторы, Россия табигый фәннәр академиясе әгъзасы Наил Яһудинның туган көне. Безнең Татарстан дәүләт радиокомпаниясе да ихлас күңелдән Наил әфәндене гомер бәйрәме белән котлыйбыз. Саулык, сәламәтлек һәм киләчәктә дә комсомолларча яшьлек дәрте белән янып яшәвен телибез. Хөрмәтле телевизор караучылар, әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Чулпан Әмири бүгенгә сезнең белән саубулашам. Сау сәламәт булыгыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Иртәгә шул ук вакытта, иртәнге сәгать 9-да очрашырбыз.